Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сездә сәламле мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, матур, уңышлы эш көне тели. Бүген 16 ноябрь, пәнҗешәмбе. Көнегез сөенечле хәбәрләргә бай булсын. Ә без исә тарих битләренә кереп калган кайбер вакыйгаларны барлап алыйк. Бүген халыкара сабырлык көне. 1995 елның 16 ноябрендә ЮНЕСКО оешмасы сабырлык принципларын чагылдырган декларация кабул итә. Анда һәрбер кеше төрле, ләкин хокуклары һәм дәрәҗәләре буенча тигез дип игълан ителә. Бүген Россиядә проект төзүчеләр көне. Оешмаларны, биналарны сафка бастыру проект ясаудан башлана. Беренче тапкыр бәйрәмне 2005 елда Санкт-Петербургта билгеләп үткәннәр. 1848 елның 16 ноябрендә атаклы Польша композиторы һәм пианисты Фредерик Шопен соңгы концертын бирә. Композитор авыру сәбәпле Лондонда узган концерт программасы 1 сәгать кенә дәвам итә. Кереме Польша эмигрантларына күчерелә. Рухи байлыкларны саклау һәм ныгыту, күптәнге милли традицияларны торгызу әһәмиятен исәпкә алып, мөхтәрәм рәисебез Рөстәм Миннеханов 2023 елны республикабызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан итте. Татарстаныбызда зур гаилә булып яшәүче төрле милләт вәкилләре арасында үзара ихтирамлы мөнәсәбәт, халыкларның телләрен, мәдәниятләрен һәм гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерү иң зур казаныш. Әлеге зур эштә риваять этно төркеменең әһәмияте бик зур. Бүген төркем җитәкчесе Руслан Габитов белән алда буласы концерт һәм ел уңышлары турында әңгәмә корырбыз. Руслан әфәнде, исәнмесез, хәерле көн. Исәннәрмсез, хәерле көн, исәннәрмсез, хәерле көн Татарстан. Иң элек алда буласы концерт турында сөйләшеп узыйк. Иртәгә, ягъни 17 ноябрь көнне моң сандыгы дип исемләнгән концерт куясыз икән, әйеме? Риваять этно төркеменең моң сандыгында ниләр бар икән? Димәк, без бу концертны булдырдык бу елның башында. Инде безнең беренче концерт булган иде яз көннәрендә. Инде бу йомгаклау концертының берсе. Без бу концерт белән Татарстанның кайбер районнарында йөрдек. Инде бик шатлар бу концертны. Бу концерт иртәгә тагы да байытылган. Монда яңа персонажлар кергән. Монда интерактив моментлар була. Борынгы уен кораллары, монда уен, көлке, биюләр монда барысы да бар. Бу театральләшкән үзенә күрә бер шундый бик матур күренеш. Алла бирсә. Димәк, иртәгә 17 ноябрь көнне. Иртәгә 17 ноябрь көнне 16 сәгатьтә, кичке 4тә була инде. Әкият балалар үзәгендә булачак моң сандыгы исемле концерт тамаша. Бу махсус балалар өчен һәм инде монда катнашкан балаларга бүләкләр дә көтелә, Алла бирсә. Менә бит, димәк, кадерле тамашачыларыбыз, килегез, күрегез, әлбәттә инде бу тамашаны бергәләп карыйк. Руслан әфәнде, күреп торам, сез дә бүген безгә буш кул белән килмәгәнсез. Әйе, бүләкләрегез бар. Безнең махсус бүләкләр менә күрәсез монда шундый. Һәм менә шушы бүләкне без бит әле үзебезнең яраткан тамашачыларыбызга да тапшыра алабыз. Моның өчен бер гап-гади сорауга җавап табарга кирәк. Нинди сорау икән? Җеп күрсәтәм. Шуны телефонга подставка. Менә бит. Бик матур. Һәм безнең флешка. Менә флешка намда. Димәк, бердән бер сорау булар инде бу. Без риваять төркеме белән соңгы тапкыр кайсы илдә булдык? Менә шундый сорау. Һәм бәлки әйтә алыр, нинди фестивальдә булдык? Әйтеп бирә алыр бәлки тамашачы. Менә бит. Димәк, тамашачыларыбыз өчен тамашачыларыбыз игътибарына телефон номерын күрсәтәбез. 554-30-51 телефон номерына шалтыратып, әлеге бүләккә ия була аласыз. Сорауга ди, риваять этно төркеме кайсы илдә булды, бәлки нинди фестивальдә булганын әйтсәгез, бүләк сезнеке. Аңлашылды. Руслан әфәнде, инде алда әйткәнебезчә, менә агымдагы ел бит инде милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Ел нәтиҗәләренә килгәндә, бу ел сезнең өчен уңышлы булдымы? Кайларга бардыгыз? Ниләр күрдегез? Күп җирләргә йөрдек. Мин үзем генә бу елны 7 илдә булдым. Инде менә риваять төркеме белән 2 илдә булдык.
Әле киләсе елда да безнең планнар зурдан ала бирсә, менә бу милли гадәтләр елы безнең өчен чыннан да үзенә күрә бер шундый этәргеч бирде, чөнки менә без бүген бу елны концертны булдырдык. Бу концерт әле телевизион форматта иде, радио форматында иде, хәзер инде сәхнә форматына менде һәм инде киләчәктә дә бу форматны без балалар өчен генә түгел, зурлар өчен дә без моны дәвам итәчәкбез, Алла бирсә. Ни өчен дигәндә, безнең бит девиз бар: үткәннәрне барлап, бүгенгесен булдырабыз. Үткәннәрне саклап, бүгенгесен булдырабыз. Шуннан да без үткән традицияларны барлап, ул үткән традицияларның аның кыйммәте хәзер бүгенге көндә юк. Ләкин без аны бүгенге заманга күчерәбез. Бүгенге заман калыпларына туры китерәбез һәм инде бүгенге тыңлаучыга әйләнеп кайтарабыз. Тамашачыга кайтарабыз. Менә күптән түгел бит әле сезнең Маңкорт дип исемләнгән клибыгыз да дөнья күрде. Беләсезме, Маңкорт сүзе минем өчен ничектер ул бик куркыныч сүз, чөнки хәтерлим әле укытучыбыз гөлмә шулай безне куркытадыр, Маңкорт булмагыз дип әйтеп, менә ул шундый караңгы төсләр белән минем күңелемә кирип калды. Ә менә сезнең клипны карагачта ничектер якты өмет уяна күңелләрдә. Шуңа күрә Ике сүз әйтеп китим Маңкорт клибы турында. Маңкорт клибы инде ул узган елны чыкты. Әле ул танылык кына килә клип, чөнки Маңкорт сүзе ул бик нык актуаль бүгенге көндә. Аның сүзе инде Шыңгыз Айтматов заманында ук чыккан сүз, ләкин аның ул вакыттагы сүзе бүгенге көнгә кадәр актуаль булып килде. Ул вакытта Маңкорт дигән сүз ул тоткынга элеккән кешене Маңкорт ясыйлар. Ул сугыш хәрбиләрдән ясыйлар хайван. Кеше булмый, ул хайван. Димәк, ул үзенең кем икән, исемен белми, оның үзенең кайдан икән дә белми, нигә килде ул бу дөньяга. Ул бар тик хайван хисләре генә бар. Ашау, яшәү, йоклау. Менә аның бар булган кайгысы. Менә шу Маңкорт Шыңгыз Айтматовның әсәрендә ул үзенең әнисен үтерә. Бүгенге көндә ул актуаль, чөнки бүгенге көндәге Маңкорт үзенең тарихын белми, үзенең гореф-гадәтләрен белми, телен белми. Ул яши бар тик бүгенге көн белән генә яши. Ул киләчәк турында да уйламый. Менә кемнәр әйтәләр чыннан да, кем үзенең милли горефләрен белми, ул кеше Маңкорт дип әйтәбез. Шуңа күрә инде бу клипта менә шушыны ассызлыклап, инде кешене уйландырырга мәҗбүр. Шул клипны карагыз, чыннан да монда уйланырга фикер бар. Менә уйланып әле без дә һәм шушы минутларда әйдәгез әле шушы клипны бергәләп барлык тамашачыларыбыз белән карап китик.
Аллага шөкер. Күзләрдә өмет чаткысы күрдек. Менә чынлап та Руслан әфәнде карап утырды, менә йөрәккә, менә шул кадәр иң нечкә кылларына кирерлек клип булган бу. Һәм минем белән барлык тамашачыларыбыз да ризалашыр дип уйлыйм. Һәм менә монда инде сез әйткәнебезчә, тапшыруыбыз башында әйткәнебезчә, милли мәдәниятләребезне, милли мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне саклауда риwayat этно төркеме искиткеч зур эш алып бара. Шуның өчен сезгә рәхмәт һәм афәрин, алга таба да шулай булсын. Һәм алга таба да нинди уйлар, нинди ниятләр белән яшисез? Бүлешеп китсәгез иде. Безнең планнар бик күп, чөнки менә әйтеп киткәнемчә, моң сандыгында әле бик күп уен кораллары бар. Аларны сәхнә аша безнең тамашачыларга, безнең халкыбызга танытырга иде, кайтарырга иде. Беренчесен генә әйтеп китәсем килә. Мәсәлән, безнең онытылган уен коралларының берсе думбра, аны без клипта да күрдек. Калкубыз, моны инде без профессиональ музыкантлар белән бергәләп, этномузыкологлар, инде журналистлар, гомумән бөтен инфраструктура белән дип әйтик инде. Бергә менә шу эшне башкарырга иде. Ни өчен дигәндә, чөнки бер кечкенә коллектив кына бу эшне башкарып чыга алмый. Без бергә бер ноктага бәрәбез икән һәм излекле рәвештә, димәк, аның нәтиҗәсе була, Алла бирсә. Бу әле уен коралларына түгел, әйтәм бит, риwayat этно төркеменең бу концерт кына түгел, бу телевидение, радио гына түгел, бу яшәү рәвеше. Һәм инде без бергәләп эшлибез һәм гореф-гадәтләрне гомумән бергәләп Алла бирсә булдырырбыз яңалар. Искиткеч матур сүзләр. Амин, амин, шулай булсын дип менә әйтеп торасы килә. Чынлап та менә тагын бер тапкыр искәртеп әйтик. Кадерле тамашачыларыбыз, иртәгә 17 ноябрь көнне моң сандыгы дигән шундый концерт булачак. Шуңа күрә килегез, күрегез. Һәм инде бик зур рәхмәт, Руслан әфәнде, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Чынлап та менә бик матур сүзләр әйттегез. Без үткәннәребезне белергә тиеш, сакларга тиеш. Шуның белән, кадерле тамашачыларыбыз, без бүгенгә саубулашабыз. Исән, имин булыгыз. Исән сау булыгыз.